Сәлімсіз эфирда яңалыклар шығарылышы, студияда Лилия Гатина ұлғатыба қойбір темалар турында. Жемағат тұқлануы биналарының үш вақытын өзгертірге кафе һәм ресторанларда кальян һәм вейплар тартуын тыйырған. Татарстанда яңа шиклеу чаралары барлыққа келді. Балаларға пособиялар бирерге Россия Федерациясы президенті Владимир Путин түлеуіні ярты елға ұзайтты. Ғаризаларны ничек юлларға. Күп функциялы үзәктә яңа хезмәт барлыкка килде. Аның белән кем һәм ничек кулланырга. Узган тәүлектә Татарстанда яшәүче 46 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда коронавирусның тагын 3 яңа очрагы теркәлде. Бу соңгы тәүлек эчендәге мәгълүматларны Республика оператив штабы хәбәр итте. Шулай итеп, 30 октябрьгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 8374 очрагы теркәлде. Аларның 7439-ы терелгән, 95-е узган тәүлектә. Татарстанда 31 октябрьдан җәмәгать туклануы биналарының эш вакыты һәм күңел ачу чаралары уздыру вакыты шикләнәчәк. Алар үз эшләрен 23 сәгатьтән иртәнге сәгать 6-га кадәр туктатырга тиеш булачак. Бинага керми генә ризык алып китүчеләргә, заказларны илтеп бирүгә, аэропорт һәм вокзал территорияләрендә туклануга әлеге шикләү кагылмаячак. Татарстан Республикасы Министрлар Кабинетының тиешле карарын Республика Премьер-министры Алексей Песошин имзалады. Моннан тыш әлеге карар буенча 23 сәгатьтән 6 сәгатькә кадәр тамаша күңел ачу чаралары үткәргә ярамый. Шулай ук Россиядә бүгенге көннән башлап җәмәгать урыннарында, шул исәптән кафе, рестораннарда кальян һәм вейплар тарту тыела. Кагыйдә бузучыларга 1000 сумга кадәр штраф түләргә туры киләчәк. Ә биналарның хуҗалары яңа кагыйдәләргә игътибар итмәсәләр 100 000 сумга кадәр штрафка тартылырга мөмкин. Белгечләр сүзләренә караганда, кеше күп булган урыннарда никотинлы продукция куллануы тыела. Төтелле агулы мәддәләр китереп чыгара торган авырулар үсешен кисәтергә ярдәм итәчәк. Россия Федерациясы президенты Владимир Путин гариза тапшырмыйча гына балаларга пособиялар түләүне ярты елга озайткан. Сүз гаиләдә 3 яшькә кадәрге 1 һәм 2 балага түләүләрне озайту турында бара. Әлеге пособие 1 апрельдан 1 октябрьгә кадәр гамәлдә булып килде. Ул җан башына туры килә торган кереме 2 яшәү минимумнан артмаган гаиләләрдә тәрбияләнүче сабыйларга бирелде. Аларга гаризаны яңадан тапшыру кирәк булмаячак. Пособияларны автомат рәвештә озайту коронавирус инфекциясы көчәю аркасында социаль элемтәләрне шикләүгә бәйле. Чаллы халкы күп функцияле үзәкләр аша никахны теркәү турында гариза бирә ала. Безнең шәһәрдә моны 2 филиалларда эшләргә була. Алар Тынычлык проспектында 62 һәм Кол Гали бульварында 25 йортларында урнашкан. Никахны теркәүгә гариза бирү өчен парларның паспортлары да җитә. Гаризада язылышу датасын күрсәтергә кирәк. Язылу көне гариза бирелгән көннән 1 айга иртәрәк һәм 12 айдан да соң булырга тиеш түгел. Ул күп функцияле үзәк белгече катнашында имзалана. Берничә көн дәвамында булачак ир белән хатынга мәгълүматны ачыклау өчен ЗАГСтан шалтыратачаклар. Никах теркәү өчен дәүләт пошлинасы 350 сумны тәшкил итә. Кыш көне күпер шугалакка әйләнәчәк. Элеватор тауында яшәүчеләр тагын тормышларына куркыныч янаучы күпердән зарлана. Көн саен вандаллар күпер өслегеннән тойгакка каршы куелган катламны кубара. Нәтиҗәдә егылу очраклары арта. Бу төрле җәрәхәт алуларга да китерергә мөмкин. Безнең төшерү төркеме күперне төзекләндерү буенча күп еллык проблеманың кайчан хәл ителәчәген ачыклау өчен урынга юл тотты. Күпернең төзеклелеге өчен җаваплы булган автомобиль юллары предприятиесе тойгакка каршы куелган өслекне инде берничә мәртәбә яңарткан. 2014 елда күпер ачылганнан бирле басмага җәелгән резинаны кайрып суга ташлаудан ем табучылар бар. Видеокамера куеп мондый очракларны контрольга да алганнар, ләкин бу да озакка дәвам итмәгән. Бирдә яшәүчеләр хәзер күпер аша бик куркып кына йөри. Көз көне беренче суыкларда ук юл боз белән каплана, ә кышын бирдә чып-чыннан шугалак барлыкка килә. Здесь постоянно при дожде, зимой, при холоде очень скользко, люди падают. Также бабушки, дети. Сам пару раз падал зимой. Мы как бы сами, понятно, жаловались и все остальное, но толку никакого. Даже зима еще не началась. Там уже с утра был, вот если я в 6 часу иду, там уже гололед. Вот идти надо уже вот такими мелкими шажками.
Тойгаға қоршы қойылған үслікнің булмауы ойруша өлкін яштагілер үшін қорқыныш, қой біреулерге харекет иту бұлайда ауыр. Шырбыз білен қопланған көпірден юрейсе тоғы да қиынлықлар тудыра. Когда, значит, гололед или холодно, вода подмерзает, сырость подмерзает и скользишь. Очень опасно. Короче, можно упасть. Я падала уже 2 раза здесь. До сотрясения мозга даже. Автомобиль олары предприятиясы бізге оңлатма беруден бош тортта. Көпірінің үслігі турындағы проблема турында олар білелер. Түзіклендірушілерінің қойшын бошқарылашағы түгел білгілі түгел. Әлігі мәселе қомында ошық қола. Лилия Гатина, Руслан Бекмухамметов, Ленар Султанов, Яңалықлар. Шолы тывының қойнар ілімтесіне 28-11 юрты янында шүплік турында шықайет білдірген шолтырату келді. Міне енді бір айда омында 103-ші сәуді өзегі диварлары янында шүпшар жиыла. Бұл универсам администрациясы тарафынан қағиды бұзының бірінші күні ұшырағы түгіл. Көп санлы мөрәжағатлерге қорамастан шүпні вақытында шуғару ұйыштырылмаған. Халық һәм арендаторлар сөздеріне қорағанда администрация қолдықларыны юқ иту білен журналистларының телевиденидағы сюжетларынан соңына шұғыллене. 28-11 йорты янында қабат шөплік жиылды деп зарлана биреде яшаушылар. Олар айтуынша, сәуде өзәге янында шүбінде 1 айға яқын ята. Территорияда кибетлер көп болғандықтан, оларның барлық қалдықлары тиешлі орындағы шөп сауытларында жиыла. Олар вақытында шығарылмағандықтан, кемірушілер һәм тарақаннар барлыққа келді де шахитлер. Но вот то, что это безобразие, это, конечно, не очень некрасиво. Ну и часто видишь, нет-нет, да и пробегает живность, тут крыски бегают. Было бы очень приятно, если бы, конечно, убрали. Раньше такого здесь не было. Когда был раньше Чулман, другие магазины были, не было такого. И вот это скапливается постоянно. Здесь и бичи роются в помойке в этой. И уже мыши бегают. Я не знаю, что будет. Это надо принимать какие-то меры. Көп санлы шикаятлерден соң шөплік белән бәйле мәсьәләне хәл итүне Автозавод районы администрациясы үз контролена алды. Месяц назад мы отправили извещение о составлении административного протокола. После этого мусор был убран. К сожалению, сегодня опять скопился мусор. Мы будем сегодня составим еще один протокол, отправим извещением, и сегодня специалисты будут составлять протокол на данное учреждение. И мы заставим убрать мусор сегодня же. Әлеге бинаның хуҗасы икәү. Аларның берсе мәрхүм, икенчесе Казанда яши. Аңлашыла ки, аңа үз объектында санитар таләпләрнең үтәлешен күзәтеп бару кыенга туры килә. Әмма административ хокук бозу өчен штрафны нәкъ менә аңа түләргә туры киләчәк. Инзилә Халиуллина, Руслан Бекмухамметов, Айдар Мусин, Яңалыклар. Россияның түрлі төбәкләренә һәм чит илләрдән товарлар тагын 2 көн Чаллыда Удмуртия күргәзмә үзәгеннән бөтен Россия ярминкәсе эшләячәк. Гадәти булмаган тәм-томнар, сыйфатлы кием салым, натураль косметика һәм башка бик күп әйберләрне сатып алырга өлгерегез. Ярминкә 32-нче комплекс янындагы Мегастрой гипермаркеты янәшәсендә оештырылган. Бүтін Россия ярминкәсендә азык-төлекне зур сайлау мөмкинлеге бар. Бирдә Вавош козалыклары, Төмән сырлары, Камчатка һәм Сахалин балыгы тәкъдим ителә. Татлы тәм-томнар яратучылар өчен бал шикләве һәм төрле җиләк-җимеш бар. Большой выбор, интересные новые виды продукции, которых в Челнах пока я не видел. Чем нравится? Разнообразием, конечно же, в первую очередь. Вкусными продуктами, эксклюзивом. Ярминкәдә шулай ук кышкы пәлтәләр һәм курткалар, җылы тамбов унтлары, бүрекләр һәм перчаткалар сатып алырга мөмкин. Нравится то, что это со всех городов собрано, то, что вязаные вещи есть ручной работы, то, что все свежее. Ярминкәгә килгәндә битлектән булу мөһим, антисептиклардан файдалану мөмкинлеге булдырыла. Ярминкә 1 ноябрьгә кадәр 32-нче комплекста Мегастрой гипермаркеты янында эшләячәк. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. 31 октября. Ресторан «Максимилианс». Легендарная группа «Рок-острова». Телефон 398 300 18+.